Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Зур Чиркли авылында туып үскән. Бүгенге көндә Самара шәһәрендә яшәүче хөрмәтле милләттәшебез Әлфия Муса кызы Салихованың күркәм юбилее. Аңа 45 яшь тула. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән котлап тормыш иптәше Рафаэль, уллары Раил һәм Камил безнең тапшыруга котлау сәламе язганнар. Безнең яраткан кешебез ишле гаиләдә көтеп алынган, бик кадерле бала булып дөньяга туа. Бала чактан ук авыл җанлы, тормыш җанлы, хезмәт сөючән кыз булып үсә. Улыгайгач, яраткан әтиебез белән гаилә корып, бик матур яши башлыйлар. Мәхәббәт җимешләре булып без балалары туганбыз. Әниебез үз гомерен тулаем гаиләгә багышлады. Көне-төне бар мәхәббәтен безгә бүләк итеп яши ул. Аңа аның өчен олы рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Кадерле хатыным, туган көнне минем ихлас сөюем хакында ярату сүзләре кабул ит. Әгәр бу тормышта рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм. Миңа матур балалар бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт сөеклем. Ярый әле син баранкәй. Өебезнең нуры, кояшы син. Улларым дип җанатасың. Син безнең белән гел уртак тел табасың. Кирәк вакытта киңәшең белән дә, шелтәң белән дә туры юлга бастыра аласың. Без мең рәхмәтле шундый әниебез булганга. Алда да шундый ук матур, акыллы, уңган һәм сабыр булып кал. Без сине бик яратабыз, кадерлебез. Туган көне бүген әниемнең. Күркәм гомер яши дөньяда. Матур үзе, алсу, нурлы йөзе, күңеле йомшак, йөрәге пак анда. Рәхмәт әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең. Йөрәк җылын кушып барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез, белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп. Олы рәхмәт барысы өчен дә. Кадерлебез, сабырлыгың, киң күңеллелегең, безне һәр вакыт аңлагың өчен ихластан рәхмәт. Яшәү теләгең, ашыйсы ризыгың өзелмәсен. Яраткан тормыш иптәшең, балалар янәшәсендә, алдада бәхетле килеш яшәргә язсын сиңа. Сау сәламәт булып, мәңге арабызда яшә. Хөрмәтле Әлфия ханым, якыннарыгызның җылы теләкләрен шундый ук матур эчтәлекле җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Ayırmasın ömür ötedi
бәйрәм итеп кенә һәрбер елда каршылыйк без туган көннәрне якынымның туган көне бүген ул бәхетле рәхәт яшәсен кайгырмасын гомер үтәде кадерләрен белеп яшәсен якынымның туган көне бүген ул бәхетле рәхәт яшәсен кайгырмасын гомер үтәде кадерләрен белеп яшәсен якынымның туган көне бүген ул бәхетле рәхәт яшәсен кайгырмасын гомер үтәде кадерләрен белеп яшәсен якынымның туган көне бүген ул бәхетле рәхәт яшәсен кайгырмасын гомер үтәде кадерләрен белеп яшәсен кайгырмасын гомер үтәде кадерләрен белеп яшәсен кадерләрен белеп яшәсен. Әлфия Муса кызы Салихова әле дә экраннар алдындадыр дип өмет итеп калабыз. Чөнки кабат аңа багышланган котлау сәламе яңгырый. Бу юлы әнисе Фәрида Айсеевна, әтисе Муса Харисович, энесе Расим, тормыш иптәше Лилия, балалары Рамил, Алсу, Амир, энесе Рөстәм, тормыш иптәше Әлфия, балалары Алия, Гөлия, Усман котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1977 елның 21 декабрендә беренче бала булып якты йолдызыбыз Әлфиябез туган мизгел әле һаман да исебездә. Гаиләбезгә олы сөенеч, күңелләребезгә шатлык өстәп дөньяга килгән балабыз барыбызны да куандырды дияргә кирәк. Ул кичкенәдән үк акыллы, тыйнак, сөйкемле булып үсте. Мәктәпне дә бары тик яхшы билгеләргә генә тәмамлап, үзе теләп, яраткан һөнәрен сайлап, Кузнецк шәһәренең медицина киллиятендә һөнәри белем алды. Хезмәт юлын Николаевка районы хастаханәсенең балалар дәвалау бүлегендә башлап җибәреп, анда 3 ел хезмәт итте. Аннары ул Самара шәһәренә күчеп китте. Анда да ул үз эшен яратып эшли башлый. Самара шәһәрендә үзенең мәхәббәтен, киявебез Рафаэльне очратып матур, бәхетле гаилә кордылар. Бүгенге көндә 2 балалары, Раил һәм Камилне үстерәләр. Раил Самара шәһәренең аэрокосмический университет студенты, Камил 3-нче сыйныф укучысы. Тормышта миңа Аллаһым бәхетемне, гүзәл кызымны бүләк итте. Бар балаларым да мине бүген шатландырып, бәхет теләшеп яшиләр дип дәвам итә хатны әниегез. Әлфия минем газиз кызым. Ул бик җитди, куйган максатларына бар киртәләр аша үтеп ирешүче, йомшак күңелле, ата-ана хакын хаклап яшәүче сабыем. Ул гомердә дә күңел рәнҗетерлек сүзләр әйтми. Үз тормышында, гаиләсендә яраткан хатын, сөекле әни һәм хөрмәт иткән килен булып яши. Яраткан оныкларымны киявем Рафаэль белән алар күркәм итеп үстереп киләләр. Мин аның тормышына сокланам. Йөзебезгә кызыллык китермичә матур яшәве өчен рәхмәт әйтәм. Балакаем, кызганыч янымнан ераграк яшисез. Шуңа күрә сезнең кунакка кайтуыгызны без зур бәйрәм итеп көтеп торабыз. Белегез, без сезнең хакта уйламыйча бер мизгел дә үткәрмибез. Дугаларыбызда сезгә бары исәнлек, саулык сорыйбыз. Бүген дә мин чыктым олы юлга. Килмәсләрме диеп, кызларым. Йөрәгемне шатландырыр идем, күрсәм әгәр мин оныкларым. Якыныбыз, бүген туган көнең. Без телибез ихлас күңелдән, ни бар борчы болытлары китсен синең башыңдагы күгеңнән. Син туганнар өчен бик ягымлы, кардәшлекне белгән якыныбыз. Шын йөрәктән сиңа кадерлебез бары бәхет, уңыш телибез. Һәр вакытта синең табын кырган, күңелең йомшак безгә карата. Ни бар туган кардәшләрең сине, бел Әлфия, бик нык ярата. Рөхсәт итсин бәйрәм белән котлап, җиткерергә изге теләкләр. Матур җырлар синең хөрмәтеңә булыр бездән бүген бүләкләр. Яраткан апабыз, сине шушы күркәм гомер бәйрәмең белән котлап, саулык, сәламәтлек, бәрәкәтле тормыш, күңел тынычлыгы телибез. Аллаһы Тәгалә насыйп итеп, алдагы көннәреңне дә куанычлар белән, балаларыңның шатлыкларына сөенеп, кадер-хөрмәттә, тынычлыкта, кайгы-хәсрәтсез яшәргә язсын. Бүген безнең апабызның матур гомер бәйрәме. Аңа диеп җыеп куйдык күркәм теләк бәйләме.
Бу бәйләмдә шын күңелдән тирдек бәхет, шатлыгын, я бер Аллам, бир шәйстә бу гаиләсенә саулыгын. Бүген синең туган көнгә шатланышып киләбез. Безне анда киң күңелле апа көтә, беләбез. Шуңа менә кабул итсен бездән матур теләкләр, моңлы җырлар бездән булыр сиңа олы бүләкләр. Хөрмәтле Әлфия ханым, матур юбилей тантанагыз мөбарәк булсын. Пешкән җимештәй җитешкән гомер мизгелегез мәңгегә истә калсын. Ә алда яңгыраячак җыр моңа нык сәбәпле булсын. Ялга бер килә туган көн, моңланма син көл әле. Ул көн гомернең гөлгә тиң, иң гүзәл чагым әле. Шын дуслар җыелган көн ул, и туган көн, изге теләкләрдән күңел, алсын нурга тулган көн. Шын дуслар җыелган көн ул, tilaklardan күңел, алсын нурга тулган көн. Чәчәк бәйләмнәр сиңа, иң матур җылы сүзләр, бар шатлыктан балкысын, бу серле көлгән күзләр. Шын дуслар җыелган көн tilaklardan күңел, алсын нурга тулган көн. Шын дуслар җыелган көн ул, и туган көн, изге теләкләрдән күңел, алсын нурга тулган көн. Булсын туган көнең, бәхетле имин яшә. Гомер бакый сөйгән ярың, барсын гел уянәшә. Шын дуслар җыелган көн ул, и туган көн, изге теләкләрдән күңел, алсын нурга тулган көн. Шын дуслар җыелган көн tilaklardan күңел, алсын нурга тулган көн. Изге tilaklardan күңел, алсын нурга тулган көн.